Миннән сиңа сәлам тапшыруын дәвам итеп, экраннар алдына зур Ширкли авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Умярова Рауза Абдулкадир кызын чакырып алабыз. Бүген ул үзенең 85 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны улы Наил, килене Гүзәл, улы Камил, килене Халисә, кызы Наилә кияве Равил, кызы Наҗия кияве Руслан, 10 оныгы, 7 оныкчасы котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебезнең юбилей көнендә без шатланып та, горурланып та аның узган елларына бергә борылып карыйсыбыз килә. Гаиләдә 5 малай арасында бердән бер кыз булып үскән әниебез кечкенәдән үк күп эшләргә өйрәнә. Бик яшьли, авырап яткан әнкәсенең уң кулы була. Шуңа да үз гаиләсен булдыргач, ул уңган куллы хуҗабикә, гаилә учагын җылыта алучы, чын мәгънәдә хатын һәм әни буларак яши белә. Әтиебез белән безне, 4 балаларын чын кешеләр итеп тәрбияләп үстергәннәр. Кызганычка каршы, әткәйнең гомере кыска булды. Бары 52 яшендә ул безнең белән мәңгелеккә хушлашты. Әлбәттә, бу олы кайгы барыбыз өчен дә тетрәндергеч яра булды. Әнкәйнең хезмәт юлы озак еллар авыл мәктәбенең ашханәсендә пешекче, аннары кибеттә сатучы буларак сузылган. Мактаулы, тырыш хатын иҗтимагый эштән дә баш тартмый. Күп еллар халык депутаты вазифаларын үти. Шуңа карамастан, яшьли үк дин юлын да тигез итте. Бала оныкларында ул намазны калдырмыйча, дұғалар, Коръән укытып үстерергә тырышты. Хәзер улы Камил, килене Халисә белән матур картлыгын каршылый. Барлык оныклары карт әбиләре янына гел кайтырга омтылып торалар, чөнки анардан бер килгән җылылык һәм наз үзенә тартып тора. Тормыш юлыбызда яшәү өлгесе булган әниебез. Син җирдә безнең иң газиз, иң якын кешебез. Син безне тудырган, күкрәк сөтен имезгән, җыр көйләп бишектә тирбәткән, беренче елмаюыбызны күреп куанган, туган телне өйрәткән, халкыбыз моңын күңелебезгә сеңдергән. Әниебез, синең кылган изгелекләреңне санап бетерү мөмкинме соң? Без сине яратып, сиңа сыкланып, синнән яшәү көче алып яшибез. Иң йомшак куллар син сөйгән куллар, иң тәмле сулар син биргән сулар, иң моңлы күзләр син баккан күзләр, иң тугры сүзләр син әйткән сүзләр. Җирдә булган бөтен шатлыгыңны, хисләреңнең иң яктысын, йөрәк әрнүеңне, хыялыңны, уйларыңның иң татлысын тик син безгә багышладың һәм бүген дә моны аклыйсың. Шулай ук үзенең туган көненә бүләк итеп, туган кызы Наиләнең дә бүген гомер бәйрәме. Шул форсаттан барыбыз да бергә җыелып, аны да котлап китәсебез килә. Гомерең сагышсыз җыр булсын алда, кадерлебез. Теләгән теләкләрең, хыялларың барысы да чынга ашсын. Онытма, тормышыңның төрле чагында сиңа ярдәм итәрлек без бар. Якыныбыз, карыйбыз да сиңа сыкланабыз. Ни кадәрле синдә сабырлык, ни кадәрле синдә түземлек бар. Торып тамнар калырлык. Бер карында ятып, сулыш алып, бу дөньяга аваз биргәнбез. Бала чакта бергә килгәнбез дә, кайгыларны уртак белгәнбез. Без туганнар, безне җаннар түгел, каннар тартып бәйли үзенә. Туганлыкны саклап, хакны хаклап, атлык бергә гомер үренә. Бәхеттә дә, кайгыда да кеше туганына килеп сыена. Исәнлектән аермасын Аллаһ, бергә булыйк гомер буена. Хөрмәтле Рауза Абдулкадировна, матур юбилейгыз мөбарәк булсын. Бала оныкларыгыз сайлаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Шатлыкларың торган, онытылып, борчуларың булган, җитәрлек. Шуңа бәйрәмнәреңне җибәргәнсең, тыйнакына итеп үткәреп. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде буны дим, ярар елмаябыр саулама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде буны дим, ярар елмаябыр саулама.
Каушап калган нурлы йөзләреңә ак яулыгың бигрәк килешә. Борчылмалы син болай да матур, бик күлмәк кигән килештә. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде боротин, ябыр елмая бер сылама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде боротин, ябыр елмая бер сылама. Күчтәнәчләр белән табын тулды, куанычлар күбрәк ананда. Җаныбызга җылы кояш булып, яшәми шулай